Икенче мәктәп укучылары бу уку елында яңартылган ашханада тукланачак. Мәктәптә ремонт 2005 елда ук ясалган була. Хәзер биредә барсы да яңа заманча ремонт эшләре инде төгәлләнү алдында. Төзекләндерү исә республика программасы буенча башкарыла. Алмаштырдык систему водоснабжения, ГВС, ХВС, салкин суда. Тагын отопление на алмаштырдык. Кухняда, согласно Санпина, алмаштырдык бөтен ванналарны, мойкаларны. Идән стеналарга плитәләр җәелгән, иске тәрәзә ишекләр яңаларына алыштырылган. Ризык әзерләү бүлегендә Санпин таләпләренә туры китереп, савыт-саба юу өлешләре, раковиналар урнаштырылган. Котлы один был только старый еще не подключен. Это вот новое оборудование. Әлеге программа буенча электр һәм су челтәрләре, канализация, вентиляция системалары яңартыла, буяу, бизәү эшләре үткәрелә. Чыгу-керү өлешләре дә төзекләндерелгән. Һава суыру системасы азык әзерләү блогында гына түгел, ата-аналар соравы буенча ашханәгә дә куелды, ди мәктәп директоры. Много было нарушений по точности технологических процессов. Не соответствовало технологическое оборудование, не хватало. Вентиляция практически работала только на пищеблоке, в зале ее не было, поэтому родители очень часто жаловались, что от одежды пахнет едой. Биредә эчке эшләр тәмамлану алдында подрядчы оешма тиздән түбәне яңартачак. Адилә Борханова, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.